Сезнең өчен бераз бәлки көтелмәгән сораудыр, чөнки темадан читкә китәбез. Тормыштагы яки сәхнәдәге хыялыгыз менә киләчәктә. Бәлки тормыштагысын инде әйтәсегез дә килмидер, ул сирдер. Ә менә сәхнәдәсегезен ишетсәк шат булыр идек. Әйдә, Рафаэль. Сәхнәдәгесеңме? Татарстанның халык артисты буларга хыялланам. Бик зур хыял. Да, вот. Дөньяга килгәндә, тормышка килгәндә инде дөньялар тыныч булсын иде. Һәрбер кеше исән-сау булып, бәхетле тормыш итәргә насыйп булсын. Бу инде габгadi хыяллар. Шулай бит. Гомумән хәзерге вакытта инде шундый. Шундый хыяллар өстенлек ала. Алса сезнең. Минем хыялым. Шикәр җитәрлек булсын дидем. Сез агент булсагыз, ниләр башкарыр идегез? Менә мин беләсезме, дөнья буйлап сәяхәт итәр идем. Менә минем шундый хыялым бар. Бөтен илләрне күреп, менә рәхәтләнеп йөрерим. Инде сәхнә хыялына килгәндә, мин үземнең сольный концертымны булдырырга телим. Алла бирсә, бәлки барып та чыгар. Март аенда барып та чыгар. Уңышлар.